Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulihi Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Bütün dünyalarını, bütün alemlerini yoktan var etişe Allah subhanahu wa ta'ala hamd sayımız bulsun. İki dünya rahmet bulacağımız Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e көңіл түләбен шыққан саба шәрифләребез иришсен. Һәм бу изге җомга көннәрендә җомга намазына җыйган барча дин кардәшләребезгә Аллаһтан рәхмәтләре булсын. Җәмәгать, әлхәмдүлилләh, менә Рамазан айы да килеп җитте. Инде бүген Рамазан айының икенче көне. Ләкин җәмәгать сизмичә дә калабыз, ничек ул үтә дә китә. Һәр вакытта менә шулай Рамазан узып киткәч, күп кеше шулай әйтәләр: "Эй хәзрәт, сизмичә дә калдык Рамазанның үтеп китүенә." Инде менә бу шундый бер Аллаһтан зур бүләге безнең өчен. Шул ай килгәч, без шатланабыз, һәм шул ай тамамлангач, без моңсуланабыз. Эй, тагын да озынрак булса иде, яхшы булыр иде дип, тагын да шундый көннәр күбрәк булса иде дип, инде шундый хисләребез бар. Һәм инде җәмәгать, менә бу Рамазан айы Аллаһтан бер зур бүләге, һәм нинди бүләкләр белән безгә Аллаһ та бу айны җибәрде. Аллаһ та Коръән Кәримдә әйтә: "Шәһру Рамадан аллази унзила фихил Кур'ан." Бакара сүрәсенең 183-нче аятта Рамазан айы ди, ул шундый ай, кайсында Аллаһ Тәала Коръән Кәрим индерде. Дөрестән дә Рамазан айында Коръән китабы индерелә башлады. Һәм бу Аллаһ Тәаланың безгә бер зур бүләге. Чөнки Аллаһ Тәала һәр вакытта пәйгамбәрләрне җибәргәндә аларга мөгъҗизалар җибәрә иде. Алар белән бергә үзләренең пәйгамбәрлеген икәнлеген испатлар өчен. Һәм пәйгамбәребезгә дә саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә дә мөгъҗизалар җибәрде. Һәм шуның арасында иң зур мөгъҗиза ул Коръән китабы, җәмәгать. Һәм бүгенге көндә менә ул мөгъҗиза безнең кулыбызда. Менә бүгенге көндә бик күп төрле диннәр, фикерләр, һәрбер дин әйтә: "Без иң дөрес, безнең сүзебез иң дөрес." Ләкин җәмәгать, дөрестлеген испатларга кирәк, дәлилләргә кирәк. Һәм безнең мусламаннарның иң зур дәлил ул Коръән китабы. Әгәр дә кеше шул китапны ачып укыса, ул инде анда аңлый, бу дөрестән дә кеше сүзе түгел икәнлеген, бу дөрестән дә Аллаһ Тәала сүзе икәнлеген. Аннары Аллаһ Тәала әйтә: "Худа линнаси ва байинати минал худа вал фуркан." Һәм ул Коръән китабы сезгә туры юл күрсәтүче кешеләр өчен, һәм сезгә аңлатып бирүче бөтен нәрсәләрне, һәм шул начарлык белән яхшылыкны аерыр өчен сезгә бирелгән китап. Аннары Аллаһ Тәала әйтә: "Фәмән шәһидә минкумуш шәһра фәльясум." Һәм кемдә кем шул көннәрдә айны күрсә, ураза тотсын. Икенче җәмәгать зур бүләк, Рамазан айының зур бүләге ул ураза. Менә без, әлхәмдүлилләh, икенче көн ураза тотабыз. Һәм инде җәмәгать, менә бүгенге көндә шул интернеттагы мәгълүматларны карасак, булай гомумән мәгълүматларны карасак, инде күп табиблар, врачлар шул ачлыкның нинди зур файдасы икәнлеген сөйли башладылар. Һәм инде Аллаһ Тәала безгә берәр нәрсә куша икән, җәмәгать, берәр нәрсә фарыз кыла икән безгә, без инде белеп торабыз, бу безнең файдабыз өчен. Без ул әйберләрне Аллаһ Тәала ризалыгы өчен үтибез. Ләкин җәмәгать, инде менә шул диннән ерак булган кешеләрдә менә бу уразаның нинди файдалы икәнлеген аңлый башладылар. Һәм без дә җәмәгать, менә шул Аллаһ Тәаланың кушкан нәрсәләрне үтәп, Аллаһ Тәала шул кушкан фарызларны үтәп, Рамазаннарны, уразаларны тотып, намазларны укып, менә шул файдаларга инде ирешә алабыз. Һәм ул бездән тора, җәмәгать. Аллаһ Тәаланың шул фарызларын танып, инде шул фарызлар буенча яшәргә. Аннары җәмәгать, Аллаһ Тәала шул аятның дәвамында әйтә:
وَمَنْ كَانَ مَرِيدًا أَوْ عَلَى سَفَرٍ فَعِدَّةٌ مِنْ أَيَّامٍ أُخَرَ. Бүтән bir бүләк Рамазанның җәмәгать Аллаһ Тәала безгә уразаны тотырга кушты, ләкин нәрсә диде, әгәр дә авырып китсәгез, яки сәфәргә чыксагыз, бүтән көннәрдән тутырып куйырсыз. Ул көннәрдә уразаны тотмасагыз да була. Һәм бу да Аллаһ Тәаланың бүләге җәмәгать безнең өчен. Bir җиңеллек, төрле хәлләр була, кеше авырып китә, я сәфәргә чыга, сәфәрдә кемдер әйтә, хәл сәфәрдә бик җиңел йөрергә, машиналар тиз йөри, бернинди авырлык юк, тотсаң да була. Ләкин җәмәгать сәфәрдә еш йөргән кеше белә, ничек ураза кайр вакытларда теге авырайтып китә тормышны, хәлне. Сәфәр, әллә нинди җиңел булсын, әллә нинди машинада булсын, самолетта булсын, ләкин җәмәгать кешегә барыбер авырлык китерә. Һәм инде кешенең менә шундый мөмкинчелек булгач, ураза тотмаска, бу инде Аллаһ Тәаланың бүләге. Һәм Аллаһ Тәала нәрсә ди? Аннары бүтән көннәрдән тутырып куйырсыз. Мәсәлән, безнең бар шундый җәза, әгәр дә кеше бер ураза көнен үз теләге белән калдырса, шул гынахны кайтарыр өчен, Аллаһ Тәала өчен гафу итсен өчен нәрсә? 60 көн ураза тотырга кирәк. Менә бу бер уразаны сәбәпсез калдыру шундый бер зур гынах. 60 көн ураза тотсаң, аннары Аллаһ Тәала сиңа гафу итер. Бу бер уразаны тотмаган көн өчен, сәбәпсез. Һәм анда нинди бар шарты? Өзмичә 60 көн тотырга җәмәгать. Мәсәлән, менә кеше шул 60 көн тотыйм әле дип, шул нәрсәгә керә дә, аннары 55 көн тотканнан соң хәле бетә. Авырып китәме, бүтән бер сәбәп беләнме, уразаны тотмый. Аннары нишли? Аннары сәламәтләнгәч, тагын 60 көнне яңа баштан башлый. Шул 60 көнне кайтарыр өчен. Менә монда да Аллаһ Тәала шулай әйтергә мөмкин иде. 30 көнгә кирдегез Рамазанга. Әгәр дә авырып китсәгез, сәфәргә чыксагыз, тотмыйча калсагыз, аннары башлаганда яңадан 30 көнне тутырып куйыгыз. Алай да әйтергә мөмкин иде безгә Аллаһ Тәала. Ул безгә тан да файдасы булыр иде, ураза тотсак шул хәтле күп иттереп. Ләкин Аллаһ Тәала алай әйтмәде. Менә шул ничә көн калдырдыгыз, бүтән вакытларда, бүтән көннәрдә тутырып куйыгыз гына, шул гына шарт. 3 көн калдырдыгыз, 3 көн тотасыз. 5 көн калдырдыгыз, 5 көн тотасыз. Шул Аллаһ Тәала рәхмәте җәмәгать, менә шул безгә шул каты шартлар куймау, җиңеллек белән шул уразаны тотырга мөмкинчелекләр бирү. Аннары Аллаһ Тәала әйтә җәмәгать шул аятта, Бакара сүрәсенең 183 аятта: Юридуллаху бикумул юсра ва ла юриду бикумул усра. Шул алдагы фикерне аңлатып, Аллаһ Тәала әйтә, без сезгә ди шул Рамазан айларында һәм динебездә гомумән әйткәндә җиңеллек телибез һәм бернинди сезгә авырлык теләмибез җәмәгать. Һәм менә шул Рамазанга, уразага караганда нинди җиңеллекләр безнең бар? Беренче җиңеллек җәмәгать, без әйтә алабыз, бу инде Рамазанның безгә 5нче бүләге, ул инде шул сәхәр дигән әйбер, сәхәр. Сәхәр ашау. Менә безгә Аллаһ Тәала мөмкинчелек бирде, шул таң атканча кадәр ашау. Хәтта Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм диде, әгәр дә ди азан ишетсәгез, һәм кулыгызда шул бер савыт белән су булса, шул суны эчеп бетерегез ди. Тамамлап бетерегез сәхәрне. Хәтта азанга хәтле безгә мөмкинчелек бар ашарга. Андый мөмкинчелек җәмәгать алдагы халыкларда юк иде. Алдагы халыкларда ураза тота иде, ләкин сәхәр мөмкинчелекләре аларда юк иде. Һәм безгә дә Аллаһ Тәала шуны күрсәтеп, башта Рамазан башында нәрсә диде? Әгәр дә сез йокламыйча торсагыз, сезгә ашарга ярый. Әгәр дә йоклап китсәгез, аннары уянсагыз, инде булды, уразагыз башланды, бүтән ашарга ярамый. Һәм шундый хәлләр бар иде, сәхабәләр шулай эштән кич белән кайталар иде, ифтар вакытында әле хатыны
rizqni pişirib bitirmagan. Ağzını açıp, koy bir sahabeler tuqtali yatıp alayım hali birazgina xotin pişirib bitirgan kishi rizqni. Yotib turg'ach yiqlab ketaydi. Anari xotini kela uyata tur, osharga bu yiqlab ketgan ekan. Uyanib ketadi, yo'q dey, endi osharga yoramay menga. Chunki men yiqlab ketdim dey. Mana shunday shart bor edi, agarda kishi yiqlab ketsa, endi osharga yoramaydi. Anlar endi sahabalarga bu avrayib ketgach, Alloh taolo bu shartni sirtdi. Yo'q dey, qachon oshasangiz da yori. Yiqlasangiz da, yiqlamasangiz da. Mana bizga shunday shart qo'ysaydi, Alloh taolo shunday shartni qoldirsaydi, biz nima holda bo'lar edik? Hozir iftorda oshab olabizda, anlari yiqlab ketamiz. Anlari uyangach osharga yoramay. Shu bir oshov bilan biz endi bir tavlikni yasharga tiyish bo'lar edik. Hayy bo'la, lekin jamoat sahar bilan ko'pga yengilroq. Ham Alloh taolo mana u narsani bizga yengillaydi. Tam bir bo'lak jamoat Ramazonning ul iftor. Mana biz iftor oshov. Narsa deydi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam iftorni oshig'tirig'iz. Zoqqa so'zmag'iz. Azon aytu bilan ovuzni ochig'iz. Niçin bu söz kelib chiqdi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam? Chunki onda Madinada u vaqtda Yahudlar da uroza tutalar edi. Onlarning dinlarida jamoat qachon osharga yoray butunlay qorong'ilik tishkashkina. Ayi, u yoqlarda qorong'ilik tisha. Balki hamda 15 minut, 20 minutdan so'ng endi shu quyosh boyi bilan qorong'ilik orasida shu qisqagina vaqt. Agarda u shart bizga munda bo'lsa edi jamoat. Jay kunlarida masalan, yoki yoz kunlarida, mana hozirgi kabi quyosh boyi hali ko'p vaqt o'tsa, shu qorong'i kiluvini. Ham endi biz tag'in da urazani 1 yoki 1 soat yarimga, 2 soatga tag'in suzirga tiyish bo'lar edik. Agarda mana shunday shart bo'lsa, qorong'i tushuv bilangina ovuzni ochig'iz. Lekin payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam bizga va'da etmaydi. İftarni oshiqtirig'iz, quyosh boyi bilan shunda oshiy boshlag'iz. Bu bizga bir Alloh taolo yengilligi. Alloh taolo bizga yengillik tili, ham bir nindi og'irlik tilami. Tam bir Ramazonning bo'lagi jamoat ul taravih namozi. Mana alhamdulillah masjidlarda taravih namozlarini o'qiymiz. Butan vaqtda bunday namozni o'qib bo'lmaydi. Butan vaqtda yo'q taravih namozi. Shular birga yig'ilishib, payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytgan kabi, sahobalar bizga ko'rsatgan kabi, butan vaqtda alay namoz o'qiy olmaymiz. Faqat endi shu taravih namozlarini birga yig'ilishib 20 rakatni o'qiymiz. Bu da bir zo'r bo'lak jamoat. Ko'pmi kishi bilan shirashganda, ko'pmi kishi ayta, men shu taravih namozlarini o'qib namozga bosdim. O'ylaydim namozni o'qiy olmayman. Nechuk endi namozni o'qib bo'lsin, kunina 5 topqir bir zo'r ish deb o'ylaydim dey. Anlari Ramazon oyida uroza tuta boshladim. Anlari uroza tutgach taravihlarga kela boshladim. Bir oy burun taravih o'qigach, taravih bitgandan so'ng qarasam, bir narsa tugul ekan kunina 5 topqir namoz o'qirga. Nek yengil ekan ay bir. 1 soat bosib turgach taravihda, anlari qolgan namozlarni 5 minut, 15 minutmi, 10 minutmi bir nindi og'irlik yo'q ekan u namozlarda deb shulay ko'ra boshladim deydi kishilar. Mana u Alloh taolo shunday bizga bir zo'r mumkinchilik jamoat namoz yo'lini bosib, Alloh taolaning rizoligini izlab, endi shu taravih namozlardan so'ng butun namozlarni o'tab borarga. Tam bir Ramazonning bo'lagi jamoat bizning uchun fitr sadaqasi. Mana Ramazon bitganda, uroza tamomlanganda biz endi fitr sadaqasini berishga tiyish, ham endi u fitr sadaqasi miskin musulmon oilalarına ilishtiramiz. Ham u ikki yoqdan da bizga bo'lak jamoat. Bir yoqdan kishi balki kimningdir soronligi bor, kimdir o'xsha bek berasi kelmay, lekin Alloh taolo aytdi tiyishli berishga fitr sadaqasini. Saylov yo'q. Bütün sadaqada saylov bor. Tilasan berasan, tilasan bermaysan. Bersan savob bor, bermasan gunohi yo'q. Lekin fitr sadaqasida alay tugil.
Agar da kishining nisobi bor ekan kumush bo'yicha, endi bugungi kunda shu muftiyat tarafidan 40 necha ming, 41 ming tirasi deb belgilandi. Agar da kishining 41 ming oqshasi bor ekan, endi u shu fitr sadaqasini to'larga tegishli. Bu onun üstünde vazifa. Her bir kişiden, ailesinden 150 so'm eng azi chiqarishga tegish. 4 kishi yashayotgan oilada 600 so'm bu eng az ko'lami jamoat. Shu belgilangan ko'lam tugil. Qo'y bir kishi o'ylaydi, mana 600 so'mdan ko'proq chiqarishga yo'ramay, mana 600 so'm. Yo'q, bu eng az ko'lami. Shundan azroq chiqarishga yo'ramay. Lekin shundan ko'proq chiqarsa bular 1000 so'm, 1000 2 so'm, 2000 so'm kishining tilagina qaraydi. Lekin 600 so'mdan azroq chiqarishga yo'ramay, agar da oilada shu 4 kishi bo'lsa masalan. 150 har bir 50 so'm, 150 so'm har bir kishidan. Ham endi ikkinchi yoqdan da bo'lak bir miskin oilaga, musulmon oilaga shunday fitr sadaqasi, kuchtanashi, rizqi borib yetkach, endi Alloh jamoat shodlanalar. Alhamdulillah biz de bayram eta olamiz. Bizning de mumkinchilik bor, mana bu Ramazon oyining g'oyitin shu bayram etirga deb. Tag'in bir zo'r bo'lagi jamoat Ramazon oyining zo'r bo'lagi Qadr kechasi. Qadr kechasi qachon shu kechada Qur'on indirila boshladi, ham endi u Qadr kechasining büyük zo'r fazilatlari. Ham shuni bilan shog'ishtirib jamoat mana Baqara surasining 184-oyatda mana bu oyatning davomida Alloh taolo aytadi: "Va iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib." Agar da mening qilim sendan so'rasa, mening turunda ayt og'ar, men og'ar bik yaqin. Va iza agar da u so'rasa, duo qilsa, men u duoga javob berishakman Alloh taolo. Mana bu boshda Ramazon oyi turunda sili Alloh taolo. Onları oyatning davomida 2-oyatda duo turunda aytdi. Men bik yaqin. Bigrak da Ramazon oyida Alloh taolo bik yaqin. Bigrak da Qadr kechasida Alloh taolo bik yaqin. Biz duo qilib Alloh taoladan so'rab, mana shu mumkinchiliklarni jamoat yo'qotmaylik. Alloh taolaga har vaqtda mana shular yaqin bo'lib, Ramazon oyida uroza vaqtida, iftar vaqtida, sahar vaqtida biz endi mana uroza duolar qilib tursak, Alloh taolo bizning duolarimizni qabul etira olsa, ham endi shu duolarga javob qaytarar. Ham tag'in bir zo'r bo'lak jamoat Ramazon oyining ul g'ayit namozi. Mana Ramazon oyi bitgach, tamomlangach, biz endi g'ayit namozina yig'ilishamiz. Alhamdulillah mana bu da bir zo'r mumkinchilik kishiga masjidga kelirga. Mana biz qarasak, jum'a vaqtida bu bitindi g'ayit namozidan zo'roq bayram jum'a vaqti. Lekin ona xatli ko'p kishi kelmaydi. Biz masjidga suyib bitamiz. Endi masalan g'ayit namozi kelgach, biz shu asfaltga bir jaymalar jaya boshlaymiz. Ne uchun? Chunki kishilar masjidga suyib bitmaydi. Onlar onları uğramda o'qiylar. G'ayit namozi deb. Ham endi bu Alloh taolo shular zo'r bir mumkinchilik jamoat kishiga mana shu masjidga kelib, shu va'zlarni ting'lab, balki shu g'ayit namozidan so'ng kishi tag'in yoqinayib o'tgan bir ibodatlarda da qatnasha boshlaydi. Alloh taolo mana shu g'ayit namozin o'tgan vaqtda u g'ayit namozini o'tkazib bo'lmaydi. Şu Ramazan g'ayiti var, ham Qurban g'ayiti var. Butan yo'q, yilna 2 topqir. Ham ko'p shunday kishilar yilna 2 topqir masjidga keladilar. Ramazan g'ayitida, Qurban g'ayitida. Ham endi mana bu ishmasan deganda shu kishilarning ilmtasi ezilmas. Alloh taolo bilan. Yilga 2 topqir kelsalarda, balki kelajakda bir sabab bo'lur, ularga tag'inda onları masjidga kelib tag'inda ko'proq endi shu ibodatlarda qatnashirga. Mana shu jamoat Alloh taolo bergan bo'laklar bilan foydalanib, kullanib, Ramazon oyi o'tadi ketadi, sizmishada qolamiz. Ham endi mana shu
Ramazan ayının günlərin hər biri bizə yenilik bilən urazanı tutub şərğa nasib etsin Allah Teala. Həm şu tutqan urazanın əcr savablarına erişirgə nasib etsin. Barakallahu lana və lakum fil Qur'an azim nafana və iyyakum bil ayati və zikril hakim. İnnehu huve cevalul kerim ve sami'ud dua.